авылдаштар, сакырылган кунактар, яшьтән укучылар. Бүген бездә олы байрам, зур тантана, Гәүһәр туй. Гаилә ул таянысыбыз, ышаныслы хәлеңнәр усагыбыз. Унда бер-берен яраткан, хәсрәтлек күргән кешеләр яшәй. Ничек кенә булмаһын, кеше шул гаилә кысагында ял итә, рухи көс, дәрт-дарман бия, күңелен бушатып, ян-ярәхәтләрен дәвалай. Гаилә нинди тормыш булса, унан килгән йылылык та шул тиклем көсле. Тату гомер иткән гаилә парлары арасында көмеш алтын туйда еш булһалар, 60 ел бергә яшәсәләр бик кирәк. Сәхнәлек туйына инде интелешеп, бәхетле гомер кисереп, үзләренең 60 еллык юбилеен, Гәүһәр туйларын биләләүче авылыбызның хөрмәтле ветераннарын сәхнәлек туйына сакырайык. Көчле алкышларыбызны йәлләмәгез. Бына улар. Радик Мозафар улы һәм Фәрия Әхмәтҡәле кызы Иделбатовтар. Рәхмәт итегеҙ. Рәсүл Фәррәт улы һәм Көнһылыу Әбделғадир кызы Күлсуенда. Рәхмәт итегеҙ. Көслө алҡыштарығыҙҙы йәлләйек. Рәхмәт итегеҙ, Көнһылыу апай. Әхмәт Шакир, Моратша улы һәм Хәспиямал Гөлметдин кызы Ишкилдиндар. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Алҡыштарығыҙҙы йәлләйек. Altmış tапҡыр яҙҙар килгән, 60 тапҡыр көҙҙәр килгән, килгәндәре яңғыҙ түгел, икегеҙгә бергә килгән.